Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 6 марты пәнҗешәмбе, сез турыдан туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Коръән сүрәсенең татарча аңлатмасын, соңгы хәбәрләр, Төркиянең тышкы сәясәт программасын һәм татарларның Төркиягә мөһаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшуыбызны Коръән Кәримнең Ән'ам сүрәсенең 101-нче алып 106-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو فأعرض عن المشركين صدق الله العظيم Рахман вә Рахим булган Аллаһ исме белән. Ул тиңдәше булмаган күкләрне вә җирне юктан бар итте. Каян килеп аның баласы булсын? Аның хатыны юк бит. Һәр нәрсә ул яралткан әйбер. Вә ул һәр нәрсәне белүчедер. Раббыбыз булган Аллаһыбыз менә шулдыр. Аннан башка һичбер тәңре юктыр. Ул бар нәрсәне дә яралтучы. Аңа гына табынагыз. Ул бар нәрсәдән дә өстен бер вәкил. Ул күзгә күренми. Гыйлеме белән ул барча күзләрне, нәрсәләрне күрүчедер. Бәндәләре хакында барысын да үтәли күреп белеп торучы, һәр нәрсәдән хәбәрдар.
Мөхәммәд әйтте. Сезгә Раббыгыздан шән басиратлар килде. Күңел күзе ачылган, Коръән белән гамәл кылган кеше файда күрер. Кемнең күңел күзе сукыр калса, зыяны үзенә булыр. Мин, Мөхәммәд, сезнең өстән каравылчы булып тора алмыймын. Аятларны без әнә шулай тәфсилле итеп аңлатабыз. Тагыналар, син моны башкасыннан өйрәнгәнсең дип әйтмәсеннәр өчен. Белеме булган кешеләргә без аятларны шулай төрлечә аңлатабыз. Аллаһтан ингән вахи Коръәнгә ияреп артыннан бар. Аллаһтан башка тәңре юк. Мөшрикләрдән аерыл. Мөхтәрәм җырсыз Коръән-и Кәримнең Ан'ам сүрәсенең 101-нче алып 106-нчы кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. АКШ башы Дональд Трамп фәләстинлеләргә кабат кырыс ультиматум белдерде. Ул әгәр әсирләр иреккә җибәрелмәсә, Газадагы халыкның үлемчел нәтиҗәләр белән очрашачагы турында кисәтте. Барлык тоткыннарны соңыннан түгел, хәзер үк иреккә чыгарыгыз һәм кичекмәстән үтерелгән кешеләрнең гәүдәләрен бирегез, юкса сезне юк итәчәкбез дип язды Трамп социаль медиада. Ул Израильгә какшамас ярдәм шандырды һәм үзе әйтмешли, эшне төгәлләү өчен нәрсә кирәк булса барысын җибәрергә сүз бирде. Газа хөкүмәтенең мәгълүмати идарә башлыгы Салама Маруфа АКШ башы Дональд Трампның фәләстинлеләрне үзләренең исән калуы өчен Израиль әсирләрне иреккә җибәрергә чакыруына җавап бирде. Ул төп проблеманың Хамас түгел Израильнең басып алулары булуын әйтте. Маруф үзенең белдерүендә Трампны Израиль хөкүмәте рәисе Беньямин Нетаньяхуны яклауы һәм аңа 2 миллион ярымга якын кешегә карата җинаятьләрен дәвам итәргә юл куюы өчен гаепләде. Сүриянең тышкы эшләр министры Илдә Бәшәр Асадтан калган химик коралны тиз арада юк итәргә сүз бирде һәм дөньяны бу эштә ярдәм итәргә чакырды. Асад Хасан әл-Шайбани Гада химик коралны тыю оешмасында чыгыш ясап коралсызландыру агентлыгына мөрәҗәгать иткән беренче Сүрия рәсми заты булды. Яңа хөкүмәтнең бу карары еллар буе дәвам иткән бәхәсләрдән соң яңгырады. Сүрия 2013 елда коралларны юк итәргә сүз бирсә дә, уздырылган тикшерүләр Бәшәр Асад режимының химик һөҗүмнәр ясавын раслады. АКШ Украина белән күзләү мәгълүматларын уртаклашуны туктатты. CIA җитәкчесе Джон Рэдклифф Киевның сугыш стратегиясен җимерә алучы бу карарның чынлыгын раслады. Трамп идарәсенең әлеге кискен позициясе Украинаны АКШ белән сирәк минераллар килешүенә этәрү һәм Русия белән тынычлык сөйләшүләренә мәҗбүр итүне максат итеп куя. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркиянең тышкы сәясәте тавышы тезмәбезнең бүгенге чаралышында Сәгуд Гарәбстанының игътибарны җәлеп итүче Сүрия сәясәте һәм Төркия темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр бүлекче фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Сәгуд Гарәбстанының Сүрия белән кызыксынуы бары тик соңгы 10 елларга бара тоташа. Ике ил арасындагы мөнәсәбәтләр Төрек императорлыгы дәврендән соң шәкилләнгән якын көнчыгыш чикләре һәм Сәгуд Гарәбстанының үз региональ гегемониясын төзү тырышлары белән турыдан-туры бәйләнешле. Сәгуд Гарәбстанының Сүрия сәясәтен билгеләүче төп элементлар һәм тарихи багланышларга һәм дә бүгенге көн сәяси һәм икътисади динамикаларга нигезләнә. Булардан беренчесе Иран белән көндәшлек һәм Шигъи ярым айга каршы тигезлек сәясәте. Сәгуд Гарәбстанының Сүрия белән кызыксынуының иң мөһим сәбәпләреннән берсе Иранның төбәктәге йогынтысын шикләү максаты. Иран 1979 елгы ислам инкыйлабыннан бирле якын көнчыгышта шигъи юнәлештә киңәю сәясәтен алып бара һәм бирәк тә Ирак, Сүрия һәм Ливан аша Урта диңгезгә кадәр җәелгән шигъи ярым айны төзергә тырыша. Сәгуд Гарәбстанының төп борчуларыннан берсе дә нәкъ менә шушы. Эр-Рияд җитәкчелеге Сүриянең Иран яклаучы режим тарафыннан контроль ителүнең Иранның төбәктәге активлыгын арттырачагын һәм Сәгуд Гарәбстанының иминлеге нисбәтеннән
uzak müddetli yolnau teşkil etişegen uli. Suud Arabistanı Suriyada İran'a karşı tigizlik elementi olarak Sünni opozisiyaçı türkümlerini yokladı. Lakin Amerika Koşma Ştatlarının tübekteki tıp maksatlarının yığış özgürtülüğü hem Rusya'nın Esad jdakçılığına көрсеткен güçlü yardım arkasında bu stratejiyanın tolusınca oңышlı bola alığı bek uzak vakit aldı. Suud Arabistanının Suriyaga qarata siyasatının tüp elementlerinden birisi de kabile bağlanışlarını kullanıp tübekteki yoğuntunu arttırı. Suud Arabistanı tarih boyu tübekteki Arap kabileleri bilen güçlü bağlanışlar ornaştıra hem bu münasebetlerini stratejik kural olarak kullanır. Suud Arabistanı bilen Suriye arasında güçlü bağlanışlarga ие bulgan Şambar hem Andeze kebek zor kabileler tarihi yoktan tübektin kontrolü ülkesinde kritik ehemmiyetke ие. Suud Arabistanı Suriyada kabilelerge tayangan güç tigizligen boldurup yoğuntu maydanını kengaytırga tırışı. Bu şegatten Suud Arabistanının kirecekte kabilelerini tağında aktif rövüşte yoklap tübekteki yoğuntusun arttırığı mümkün. Suud Arabistanının tübekke qağılışlı maksatlarından başka birisi ise Livan tübeginde aktiflik көрсетуі. Livan tübegi tarih boyu Arabistan yarım oturubu için iktisadi hem siyasi yoktan stratejik tübek bula. Dimeşk hem tirayağı Suud Arabistanının hem tarihi hem de sevde münasebetleri cihatinden ehemmiyet bergen geografiya. Suud Arabistanının Livan'daki Sünni türkümlerge boluşluk eйтуі hem İran yoqlauçı Hizbullah'ka karşı kuraş alıp barığı Suriye siyasetinin devamı olarak beylenen. Könçülüş Orta Dengizde işenlik Suud Arabistanı için bir kritik. Suud Arabistanı Könçülüş Orta Dengizde energetika siyasetlerinde öz sözün ötkeru hem tübekteki sevda yolların kontrol etü için Suriye'de stratejik tigizlik ornaştırga tırışı. Suud Arabistanının tübekke qarata maksatlarından birisi de su şanaklarına erişu hem stratejik korkunuşsuzluk. Suud Arabistanının şul klimati hem şeklengen su şanakları tübekteki su siyasetlerine ihtivarın kübeydi. Ferat hem Dicle yılgaları kebek Suriye yavulgan su şanakların Suud Arabistanı uzak müddette stratejik üstünlük etip göre. Suud Arabistanının Suriye'de tesirli aktörke eylenuü, ilin su imilnege nispetinden de kritik ehemmiyetke ие. Klimat özgarışları hem gelecek senaryoları cihatından analiz etilgen çokta ise su şanaklarına erişuunun ağırlaşığı Suud Arabistanın tübekteki su siyasetlerine dağında kübre kapital solarga mecbur idi. Suud Arabistanının Suriye'deki gelecekteki siyasetleri tübekteki terakitlerge hem halkara güç tigizliklerine beyli olarak özgeri ola. Buluğu mümkün senaryolar şoşu rövüşte. Suud Arabistanı İran bilen turudan turu berilişke kiru urunni tübekteki tigizlikni soqlap qaluqa yönelgen stratejiyani alıp baralı. Hem bu ülkede İran'a karşı bir yoktan El Julani jdakçiligen yoqlagan bolsa, şuluk vaqtda Feratның könçüğüşünde Aqsh qaramağındagı YPG SDG'ge boluşluk idola. Suud Arabistanı tübekteki kabilelerini tağında aktif rövüşte yoklap, Suriyada öz yoğuntu maydanların kengaytola. Birekte Feratның könçüğüşünde. Suud Arabistanı Suriye bilen birge bütün Livan'da iktisadi investitsiyalarga aktifliğini artırıp, İran'ның sevde tesirin tigizli ola. Netice olarak Suud Arabistanının Suriye siyaseti tarihi, iktisadi hem stratejik faktörlerge qarab şekilleni. Riyad jdakçiligi İran'ның tübekteki yoğuntusunu şeklev, kabile bağlanışların nıqıtu, su şanaklarına erişuun arttırı hem Livan tübegindeki aktifliğini kengaytı için Suriye'de türlü stratejiyalar alıp bara. Gelecekte Suud Arabistanı Suriye bilen münasebetlerin tağında stratejik rövüşte idara etip regional maksatların tırmışka aşırırga tırışacak dip olayım. Türkiye'de
төбәк белән бәйләнешле булучыларның Сугуд Арабстанына карата кызыксыну дәрәҗәләрен арттыруның файдалы булачагын исәплим. Мөхтәрәм тыңшыр, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Әфәнде күперләре, күпер дин үтүләре, жан бирүдән авыр икән аерылып китүләре. Әфәнде күперсе авылы татарлары җырыннан. Мөхтәрәм тыңшар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшыр дизмәбезнең бүгенге 10нчы бүлегендә дә Төркиядә татар авыллары тарихына тукталып узарбыз. Узган язмада татарларны Төркиягә күпләп күчегә нинди сәбәпләр этәрүе, кайсы төбәкләрдән хиҗрәт кырулары турында кыскача мәгълүмат биреп киткән идек. Бүгенге язмабызда исә аларның Төркиягә килүе, Османлы җирлегендә кайларга урнашулары турында сөйләп китерергә тырышырбыз. Татарларның Төркиягә хиҗрәт итүләрендә Рәсәйдә, Русиядә даими рәвештә кабатланып торган ачлык, корылык кебек табигый шартларда сәбәпләрнең берсе булган. Моңа мисал буларак Кара, оңдырышлы туфраклы Оренбург өлкәсе Бозаулык җирлегендә яшәүче татарларның хиҗрәтен күрсәтеп китәргә мөмкин. Бозаулыкта 1891-1892 елларда иген угышлары начар булуы сәбәпле көчле ачлык афаты канат җая. Ачлык сәбәпле халык арасында әлеге төбәктән Төркиягә 1891 һәм 1892 елдан соң күчү нияты барлыкка килә. Хиҗрәт өчен беренче гариза 1893 елның 27 ноябрь көнне бирелгән. Шуңа күрә гариза бирүчеләр 1891 һәм 1892 елларда ачлыктан зыян күргән кешеләр булган дип әйтергә мөмкин. Бозаулык төбәгендәге беренче авылдан 450 гаилә Османлы иленә күчүне нияты белән гариза бирәләр. Алар Османлы дәүләтенә бу гаризаларын Истанбулда, Казанны дәргәһендә яшәүче якташлары Юсуф бин Хисамиддин аркылы җибәрәләр. Казан татарларының Төркиягә күчүләре белән бәйле Төркия архивларында байтак документ саклана. Аларның күбесе 19 һәм 20 гасыр башына карый. Бу документларның берилеше аерым шәхесләргә, аларның дәүләткә биргән гаризалары белән бәйле булса, берилеше гаиләләре, якыннары, авылдашлары белән күчүләренә карый. Төркиянең Османлы чорына караган бу бай архивында сакланучы документлар 2005 елда Казан шәһәренең 1000 еллыгы мөнәсәбәте белән Османлы теленнән төрек теленә тәрҗемә ителеп, аерым бер китап буларак чыкты. Казан белән бәйле документларны үз эченә алган бу саллы хезмәт татарларның Төркиягә хиҗрәтләрен өйрәнү өчен яхшы чыганак булып тора. Бу җыентыкта Казан татарларының Төркиягә күпләп күчүләре белән бәйле документларда урналган. Иске алынган җыентыкта 1894 елда Оренбург һәм Сибир якларыннан 200дән артык гаиләнең Османлыга күчеп китү өчен Ростов шәһәренә килүләрен белдергән документ бар. Әгәр уртача гаиләдә 4-5 кеше булуын исәпкә алсак, бу төркемдә меңләп кеше булуын чамаларга мөмкин. Бу инде күпләп күчүгә бер үрнәк булып тора. Ләкин Рәсәй хөкүмәте татарларның күпләп Төркиягә күчүләренә уңай карамавы шул ук документлардан билгеле. Ростов шәһәренә кадәр килеп җиткән бу мөхаҗирләргә дәүләт илдән чыгарга рөхсәт итми. Йорт җирләрен, мал туарларын юк бәягә сатып киткән авыл халкы Ростовта авыр шартларда калалар. Шулай ук
Өфе, Уфа һәм Самара губернияларыннан хиҗрат итәргә теләүче 395 гаиләгә дә дәүләт тарафыннан рөхсәт ителми. Дәүләт татарларның күчеп китүләренә уңай карамаса да, Төркиягә күчеп китүче гаиләләрнең саны аз булмый. Алар Төркиянең Анкара, Трабзон, Айдын, Сивас, Худавен, Дигар, Бурса, Искешәһәр төбәкләренә урнашалар. Ләкин дәүләт тарафыннан төрле җирләргә таратылган, башка илләрдән килгән мухаҗирлар янына урнаштырылган татарларның күпчелеге вакыт узу белән милләттәшләре күпләп яшәгән җирләргә күчү ягын карыйлар. Нәтиҗәдә Төркиядә Казан татарлары күпләп төпләнгән берничә авыл барлыкка килә. Бүгенге көндә Төркиядә татарлар яшәгән авыллардан Искешәһәр вилаятендә Кырыхыек, икенче телле әйткәндә Госмания, Kütahya vilayetinde Efendi Köprüsü, Samsun vilayetinde Hilmiye, Konya vilayetinde ise Börüdelik avulların әйтеп китәргә мөмкин. Госмания авылына 1894 елда Оренбург, Бөгелмә яклардан күчкән татарлар тарафыннан 1895 елда нигез салына. Хилмия авылына татарлар 1899 елда күчеп утыралар, ләкин бу авылда аңа кадәр 1876 елгы Рус-Госманны сугышы вакытында 42 татар гаиләсенең күчеп килүе турында мәгълүмат бар. Әфәнде Köprüsü авылына исә 20-нче гасыр башында 1908 елда нигез салына. Авыл халкының төп чыгышы Сара Биккол авылыннан. Төркиядә бердән-бер булган Сибир татарлары тарафыннан нигез салынган авыл Бөрүделек тә Хилмия авылы кебек 1908 елда төзелә. Сибир татарларының Төркиягә күчүендә Габдрашид Ибраһимовның роле зур була. Нәтиҗә буларак 19-нчы гасыр ахырында Казан татарларыннан Рәсәй, Русия дәүләте уңай карамаса да, зур төркемнәр белән күчеп китү очраклары аз булмый. Бу хиҗрәтләр нәтиҗәсендә Төркиядә берничә татар авылы барлыкка килә. Шунысын да әйтеп китү кирәк, бу авыллар бүгенге көндә дә яшиләр һәм Татарстан белән тыгыз бәйләнешләре дәвам итә. Мөхтәрәм таңчылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.